Шәһәргә дә күнегелде бугай. Авыл хәзер бары истәлек. Тик җанымда менә каз кычкыра. Кычкыра каз, куям сискәнеп. Харрас Әюп. Казлары да сирәк кычкыралар. Кычкыралар нидер искәреп. Авыл яме булган бала чага шау-шуларны киткән күтәреп. Табигаты калган нәкъ шул көе. Моңсуланып кое сүтмәсе. Авыл аңлый микән балаларның данын ерак алып китәсен. Шул кечкенә ул бүләк иткән Мөҗәһитен, Наил, Харрасын менә бүген, нәкъ бүгенге көнне балаларын ул барласын. Ташлап китмәгәннәр алар аны. Авыл киткән күңел түрләрендә, туган туфрак кадерләрен тоеп, менгән алар иҗат түрләренә. Улуг шәхес булып танылдылар, акладылар авыл өметләрен. Татар иле таный, данлый бүген эш күрсәткән түреш егетләрен.